туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Хәерле көн, укучылар. Сезне янәдән татар теле дәресебездә сәламләүемә шатмын. Башваткыч тапшыруы һәммәгезгә дә таныш, шулай бит, дуслар? Әйе, бу тапшыруны өлкәннәр дә, кечкенәләр дә бик яратып карыйлар. Әйдәгез, үзебезне башваткычта кунакта итеп хис итик тә, бераз башватып алыйк әле. Игътибар экранга. Беренче сорау. 4 хәрефтән торган сүз. Базарда нәрсә сатылмый икән? Әйе, акыл. Кояш болыт эчендә байыса, явым булыр. Жанр ягыннан бу нәрсә икән? Бик дөрес, сынамыш. Өченче сорау. Озын идем, киселдем. Юан идем, ярылдым. Инде утка тарыдым. Бу табышмакның җавабы, дуслар, ничек булыр? Утын. Молодцы. 4нче сорау. Ачулану сүзенең синонимын табарга кирәк. Ырышу. Бик яхшы. Эш биткәч нишләргә ярый? Эш биткәч уйнарга ярый. Зи-зи-зилә, ай-ай зирәк. Зирәклек ул бигрәк кирәк. Жанр ягыннан бу нәрсә? Әлбәттә, тизәйткеч. 7нче сорау. Уңда уймак, табада кыймак, мичтә бәлеш, алда ябыш. Ә жанр ягыннан бу нәрсә? Санамыш. Шакмакларда ачылмаган сүзләр дә калмады. Тапшыру кунакларыннан бер дә ким уйнамадыгыз, дуслар. Вертикаль баганада нинди сүз килеп чыкты? Шулай, антоним сүзе килеп чыкты. Сезгә афәрин диям, укучылар. Телебез гаять бай. Бер мәгънәле сүзләр генә түгел, капма-каршы мәгънәле сүзләр дә бик күп очрый, дуслар. Моның шулай икәнлегенә дәрес барышында тагын бер кат инанырбыз. Ә хәзер мин кушканның киресен эшләп карагыз әле. Башны уңга борырга. Кулларны аска төшерергә. Башны күтәрергә. Каләмнәрне куярга. Бу эшләрне эшләгәндә нинди капма-каршы мәгънәле сүзләр килеп чыкты икән? Уң, сул, аска, өскә, күтәрегез, төшерегез. Куй, ал. Молодцы. Ә нәрсә соң ул антоним? Нәкъ шулай, капма-каршы мәгънәле сүзләр антонимнар дип атала. Антонимнар капма-каршы күренешләрне уңай һәм тискәре якларны чагыштырып сүрәтләү өчен кулланыла. Грекчадан анти каршы, энима исем дигәнне аңлата. Аларга бер үк сүз төркеменнән булган сүзләр керә. Мәсәлән, көн, төн, салкын, кайнар, ала, бирә, кышын, җәен һәм башкалар. Халык әйтсә, хак әйтә диләр бит. Антонимнар халкыбыз җәүһәрләре мәкалләрдә дә үзләренең лаеклы урынын тапканнар. Бирелгән мәкалләрдән антонимнарны эзлик әле. Гыйлемлек, нур, наданлык, хур. Гыйлем үз иясенә дус, мал үз иясенә дошман. Укыганга якты, укымаганга караңгы. Аз сөйлә, күп эшлә.
Күз қорқақ, қол батыр. Іші әші болса да, ашы тәмлі болыр. Иқтибар экранға. Әйдеңіз қазір біргелеп текшіріп кетейік. Ғилімлік, наданлық. Дос, дұшман. Яқты, қараңғы. Аз, көп. Қорқақ, батыр. Әші, тәмлі. Бұл сөздер барысы да антонимлар екен. Оқушылар, сөздер қашан антоним бола аласың деген сұрауға түгелірек жауап беру үшін антоним парларының қайсы сөз түркіменә кірулерін белгілейік. Әйе, мәселен, тоқти фиғил сөз түркімі. Бара, шулай ук фиғил сөз түркімі. Әгерде сөзлерінің икisi де бір сөз түркіменнен болса, алар антоним бола. Нешік ойлайсыз? Нендей сөз түркімнері антоним бола ала? Шулай, исем, сыйфат, рәвеш, фиғил сөз түркімләренә кірген сөзлер антоним бола ала. Түшінчелер қопма қаршы болып, икisi ике шикте тұрсалар ғына антоним сөзлер барлыққа келе. Әлбәттә, қопма қаршы сөзлер сөзлі хазинәбізні бойыта, сөйлемнің сәнғәтлілігін күшейті. Сөйлемді оларны қопма қаршы қойып, шағыштырып қарап беру ішінде қолланабыз. Әхәзір музыкаль тәнәфис ясап алыйк әле дуслар. Мәгълүм бір жырдан үзік тыңлап кетәргә тәкъдим итәм. Мин кабыстым жырда ялкан итеп, йөрәгем һәм хаклык кушкан. Жырым белән дусны иркәләдем, жырым белән җиңдем дошманны. Сез үлсәгез, мин дә онытарман, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Жыр кім сөзләренә язылған? Шулай, Сәйдә Мөхәммәтҗанова башкаруында Муса Җәлилнең «Җырларым» шигыренә язылған жыр бу, укучылар. Һәр кемгә билгеле, Муса Җәлил гражданлык батырлыгы өчендә, иҗади уңышлар өчендә югары бәяләнгән тарихи шәхес ул. Укучылар, бу үзектән капма-каршы мәгънәле сүзләрне таба алырбызмы? Бик дөрес, үлсәгез һәм яшәсәгез сүзләре бір-бірсіне қаршы қойылған. Тағын бір шигъри юллар белән танышып, антоним сүзләрне табыйк әле. Яхшы сүз шифалы, тылсымлы, юа ул яраны, борчуны, яман сүз агудай әшәке, хәтта ул корыта чәчәкне. Таптыңызмы, дуслар? Бу сүзләр яхшы, яман. Автор Галимҗан Латип шигырьнең исемендә дә антонимнарны кулланган. Яхшы сүз, яман сүз дип атала бу шигырь. Әйе, балалар, булар бик хак әйтелгән сүзләр. Халкыбызда юка гына яхшы сүз җан азыгы, яман сүз баш казыгы димәгән бит. Алдагы бирем экрандагы рәсемнәр буенча булыр, укучылар. Рәсемнәргә карап, нинди антонимнар табып булыр икән? Аларны парлап язып алгызчы.
Төгәлләсәгез, тикшереп тә үтик укучылар. Карт, яшь, кыш, җәй, иртә, кич, көн, төн, юеш, кыры, зур, кечкенә. Шулай язгансыз икән, сез молодцы. Футбол уенын уйнап карамаган кеше сирәктер, дуслар. Ә менә антонимнар белән футбол уйнаганыгыз юктыр әле. Уйныйбызмы? Бик яхшы. Кагыйдәсе гади. Сүзнең антонимын дөрес әйткән чиракта капкага гол керәчәк тә инде. Ә мин капкачы. Башладык. Көн, төн. Баллы, әші. Бара, кайта. Аз, күп. Котлыйм сезне, дуслар. Сез җиңүчеләр. Сез яраткан тагын бер күңелле шөгыль табышмаклар әйтү. Аларның җавабын эзләү. Аларда да антонимнар бихисап күп очрый, укучылар. Антонимнар кергән нинди табышмаклар беләсез? Син туктасаң туктый, син барсаң бара. Ул нәрсә? Уйлап кара. Күләгә шул, дуслар. Антонимнар туктый, бара. Диңгезе бар, балыгы юк. Каласы бар, халкы юк. Урманы бар, агачы юк. Карты шул. Антонимнар бар, юк. Җәй шакылдый бу чүкеш, кыш шакылдый бу чүкеш, ничек шыдый бу чүкеш. Тукран икән бу чүкеш. Антонимнар җәй һәм кыш. Укучылар, күргәнебезчә, антоним сүзләрне сөйләмебездә дә еш кулланабыз. Халык авыз иҗатында аеруча да еш кулланыла икән. Сезгә шундый бирим әле, дуслар. Нәкый Сәнбәтнең Татар халык табышмаклары китабыннан антонимнар кергән табышмаклар сайлап язып алып килегезче. Дәресебезне Фәнис ага Яруллинның безгә васият булырлык сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Тел халык күңеленең кыңгырауы. Ә кыңгырау кагылмасаң шыңламый. Әйдәгез шушы кыңгырауны ешрак кагыйк. Ул тутыкмасын, тавышы гел саф, гел матур булсын. Аның моңы еракка яңгырасын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар.